Кунаклар инде җыела башлады. Монда төрлесе бар. Бик танылганы да әле танылып килүчесе генә. Надеюсь, минем битем хәзер май кояшы кебек ялтырамый һәм зур түгел. Һәм менә хәзер инде уникаль кадрлар менә монда. Анда син мине артын төшерергә тиеш идең. Тегендә артта. Хәзер репетицияләр бара һәм монда йолдызлар, танылган артистлар. Һәм хәзер без аларны күрсәтәбез киттек. Сез менә артист репетиция вакытында гадәттә нишли сез әллә нинди тавышлар чыгарасыз, ул нәрсә дип атала? Ул распевка дип атала, белмәгән кеше өчен. Менә распевка булмаса, сез чыгыш ясый аласызмы? Ясый алабыз, ләкин теге тавыш ныгытып ачылып бетмәячәк. Теге бөтен үзебезнең яхшы ниләр якларын күрсәтә алмыйбыз, потому что тавыш иң беренче сезгә дә әйбәт теге алып баручы өчен, безгә дә ачарга кирәк тавышны итү өчен, җырлау өчен, сөйләшү өчен дә. Менә мин хәзер дә үзем дә әзрәк чирләп алдым, сизелә тамакта. Мин хәзер шуны связкалар, распевкалар кирәк шундый специальный вибрировать итәргә связкаларны әзрәк ачарга өчен. Шуңа да менә уникаль берәр ни бармы упражнение теге менә сразу ача торган? Уникаль дим инде, минем өчен уникаль һәр кеше өчен теге аерымдыр инде. Минем өчен шул вибрировать итәм теге м тавышын чыгарам инде. Мәсәлән, до ре ми фа соль ля си. Дедем. Шундый распевка нәрсә. Кеше улаганда да хәтта матур иттереп булый, ә мин юк. Рәхмәт, бик зур уңышлар выступлениедә. Шүрмә. Миңа Илназ абый өйрәтте. Журналист белән чарага барса, ул гел ашап кайтырга тиеш. Һәм мин ул принципны менә даими рәвештә придерживаюсь. Менә хәзер дә ашыйм. Бу безнең танылган алып баручы юморист, шаяртучы, кем дип әйтик аны, Татарстанның ат казанган кызыклы кешесе. Һәм менә без инде Белсеннәр инде ваемлы исемне. Һәм инде без хәзер Киев лабораториясен ачабыз бит. Киев, әйе. Менә аңладым нәрсәгә килгән менә. Субханалла, менә кәеф сезнең өчен ул нәрсә бу? Кәеф? Менә эштәге халәтең. Кәефне гадәттә сез ничек күтәрәсез менә? Кәефнеме? Теләсә ничек күтәрәм. Менә мәсәлән, әгәр дә менә хәзер монда син белән басып торам икән, әйме? Менә вак әйбердән дә, әйме? Вак әйбердән дә мин нәрсә дә булса шундый бер кызыклы әйбер эзлим. Менә мәсәлән, менә анда карасы. Ап! Кәеф күтәрелде бит үзебезнән үзе шулай. Менә без хәзер бастырабыз тиктокерлар кабинкасында. Тиктокерлар кабинкасында, бигрәк кызык яңгырый бу. Тикток кабинкасында. Тикток кабинкасында, тиктокерлар өчен ясалган махсус кабинкада. Менә сез менә монда килеп тикток төшерер идегезме? Әйе. Ләкин кызганычка каршы минем аккаунтым юк менә. Не ясамадым, приложениене скачивать итмәдем үземә. Кирәкми дип уйладым тикток. Чөнки ябып куйдылар бит. Яр, яр, яр. Юк, ну төшерер идем. Нинди дә булса берәр теге. Нинди тематика? Татар теле белән бәйле шундый файдалы берәр. Ләкин ни, онытмагыз, татар теле белән сүгенү сүзләрен кулланып. Ләкин без сүгенмибез. Менә бу егет әйме? Хәтерлисез менә бу егет? Менә бу егет турында мин сөйләгән идем, әйме? Аның образы прикольный. Ә? Кара инде миңа. Миңа кара инде. Кара. Опа! Синең турында. И үзеңә болай күрсәт. Кара. Красавчик. Дуслар, бу минем коллегам, минем юморист коллегам һәм бүгенге чараның алып баручысы Фаил Баязитов. Һәм менә сорау бар сезгә, сиңа, сезгә. Фаил Баязитов. Менә Ялкынның чараларын алып бару менә дулкынландыргычмы, ничекме? Менә мондый форматтагы чараларны гомумән алып бару нинди тәэсир тудыра? Беләсеңме, монда җаваплылык зуррак. Чөнки монда журналистлар күп, шулай бит. Алар тел тел белгечләре күп. Шуңа күрә сүз хаталарына игътибар итү монда мөһим. Матур иттереп кенә Һәм әйтәсем килә, әйме? Нәкъ менә шушындагы белгечләр миңа өйрәттеләр. Беләсең килсә, мөмкинчелек дигән сүз юк икән, мөмкинлек дигән сүз бар. Язып Хәзер сез дә куегыз. беләсез. Сыман, әкренләп әйдә болай эшләп карыйк, әйдә болай эшләп карыйк дип тотынып караган идек. Менә хәзер бүгенге көндә инде өч студия, төрлечә эшләргә була, болай да эшләп карарга була, тегеләй дә эшләп карарга. Безнең бик күп кеше дусларыбыз җыелды. Монда Inside People да, монда безнең төрле шәхси блогерлар да, гомумән без күреп торасыз. Әле 3-4 ел элек кенә мин блогер дип йөрүчеләр 2-3 кеше генә иде. Бүгенге көндә Татарстанда инде мин блогер дип йөрүчеләр 100дән артты. Аның күпчелеге әлбәттә татарча да белә, татар телен яхшы беләләр. Әзерме? Әйе. 1 2 3. Сара, бу инде безнең яшь блогер, киләчәктә миллион аудиториясе булачак кеше Зәринә Закирова. Зәринә, сәлам. Сәлам, сәлам, Зилә. Һәм Зәринә, сиңа шундый сорау, менә монда бит инде ачылды TikTok кабинкалар. Син монда килеп TikToклар төшерәчәксеңме һәм нинди TikToклар? Әлбәттә, мин инде белештем, әйтәм, ничә, ничек монда, монда килеп була, ничә сум сезнең арендагыз. Мин монда килеп үземә кирәкле TikToкларны төшерәчәкмен. Минем хыялымда инде үземнең блогны алып бару һәм үземнең блогка кирәкле матур-матур TikToклар мин төшерәчәкмен. Менә шундый яшьләрчә замана заманча җырлар булганда, менә ничек инде менә болай гына басып торырга була. Шуңа күрә монда бөтенесе күтәренке кәефле һәм бөтенесе биек.